Эфирден алқылар вақытта студияда Алсу Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Юллардағы вәзгиятке анализ. Қолабызда юл харакеті қорқынышсызлығы комиссиясы отырышы узды. Прошлый год у нас было 121 дорожно-транспортное происшествие, в котором 18 человек погибло и 147 пострадали. Хәрби хезмәттән качучыларга җәза нинди? Ознакайда армиядан читләшүдә гаепләнүчегә карата суд карары чыкты. Лучше прийти, и в отношении каждого из вас будет принято законное решение. Алтмыш еллык юбилей кысаларында колабызда музыкаль ел студентын сайладылар. Шатлык, горурлык, тагы бер шатлык бу колледжда укыган өчен бу клиентте. Әлбәттә, рәхмәт укытучыларыбызга, өйрәткәнебез өчен, өйрәткәннәре өчен, менә шундый опыт булган өчен. Колабызда яуган кор белән көрәш дәвам итә. Тәүлек эчендә Әлмәт автомобиль юллары идарәсе һәм идарәче компанияләр кор җыю өчен 57 берәмлек махсус техникасын эшкә җиккән. 23 юл эшчесе һәм 152 урам себерүче эшли дип язалар Әлмәт районы рәсми порталында. Төн эчендә Шевченко урамы, Радищев урамы, Тимирязев, Ленин, Мәрҗанни, Герцен урамы һәм Төхватуллин урамы Комсомол паркы чистартылып, нәтиҗәдә узган төндә 3200 кубометр кор чыгарылган. Башланган атнада Татарстанда Россиянең башка Европа территориясенең күпчелек өлешендә кебек үк һава шартларын югары атмосфера басымы арткы сыртлары белән чиратлашып баручы Төньяк Атлантик циклоннар билгеләячәк. Атмосфера фронтлары явым-төшемнәр һәм тулаем һава шартларының начараюына китерә дип билгеләп үтелә Татарстан Республикасы гидрометеорология үзәге тараткан фаразда. Синоптиклар бу атнада һава торышы Төньяк Атлантик циклон тәэсирендә булачак дип хәбәр итә. Шуңа күрә буран һәм юеш кар явуы көтелә. Иртәгә чәршәмбе 18 декабрьдә түбән атмосфера басымы тәэсирендә калачак. Шуның нәтиҗәсендә болытлы һава сакланачак, кар явуы дәвам итәчәк. Кайбер урыннарда яңадан бураннар булуы ихтимал. Bir атна эчендә яуган кар айлык явым-төшем нормасы дип бәяле билгечләр. Бу әлбәттә юл хәрәкәтендә катнашучылардан аеруча игътибар сорый. Юллар һәм тротуарлар чисталыгы беренче чиратта тәэмин ителергә тиеш. Бу халыкның уңайлыгына түгел, куркынычсызлык мәсьәләсе дә. Бу хакта үз чыгышында район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Айдар Каюмов юл хезмәтләренә юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү комиссияның чираттагы утырышында ассызыклады. 2024 елның 11 айында районда 99 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Узган елның шул чоры белән чагыштырганда 22 кешегә кимрәк булса да, бу аварияләр 15 кешенең гомере өзелүгә сәбәпче булган. Аларда 114 кеше имгәнгән. Юл транспорт һәлакәтләренең төп төрләре бәрелешү, 52 очрак һәм җәяүлеләрне бәрдерү, 21 очрак. По сравнению с прошлым годом количество ДТП у нас уменьшилось на 22 происшествия. Количество погибших на 3 человека уменьшилось. Число раненых также уменьшилось на 33 человека. Как видите на слайде, в прошлый год у нас было 121 дорожно-транспортное происшествие, в котором 18 человек погибло и 147 пострадали. Полиция капитаны Шамил Гарипов чыгышыннан күренгәнчә, Әлмәттә юл хәрәкәтен оештырудагы җитешсезлекләр бар. Мисал өчен, кайбер җәяүле кичүләрендә машина йөртү өлешендә дубляж билгеләре юк. Дивонская урамының Фахриддин урамыннан Тукай проспектына кадәр өлешендә ясалма яктырту җитми. Проблеманы оператив рәвештә хәл итәргә кирәк дип ассызыклады ул, катнашучыларга ярдәм итүләрен сорап. Тәүлекнең караңгы вакытында юл транспорт һәлакәтен кисәтү чаралары турында Светсервис унитар предприятиесе директоры Җәүдәт Сөләйманов сөйләде. Предприятие Әлмәттә 931 километрдан артык урам яктырту шелтәренә хезмәт күрсәтә. Калабызда 15 меңнән артык яктырткыч куелган. Агымдагы елда предприятие коллективы 6972 лампалы яктырткычны светодиодлыга алыштырып, 175 яңа идарә шкафы урнаштырып, масштаблы модернизация үткәргән. Юл хәрәкәте иминлеген арттыру өчен шәһәрнең 34 урамында җәяүлеләр кичерүендә 169 яктырткыч куелган. 13 авыл җирлегендә 296 яктырткычка алыштырылган. Моннан тыш халык контроле гаризалары буенча 134 адрес буенча яктырту проблемалары хәл ителгән. Киңәшмә азагында Айдар Каюмов юл хәрәкәте иминлеген арттыру буенча бурычлар билгеләде.
Bugün il күләмендә хәрби хезмәткә көзге чакыру эшләре бара. Армия сафларында хезмәт итү ир-егетнең изге бурычы саналса да, ни кызганыч хезмәт итүдән тайпылу очракларда күзәтелә. Күптән түгел Азнакайда армия хезмәтеннән читләшүдә гаепләнүчегә карата суд карары чыкты. Яшь егеткә карата ачык суд процессын безнең төшерү төркемендә күзәтте. Гаепләнүчеләр эскәмиясендә 2000 елда туган Азнакай районы егете Марат Хаҗиев. Гаепләү ягыннан версия буенча, ул 2023 елның 1 октябреннән 2024 елның 2 октябренә кадәр хәрби хезмәткә чакырылудан качып йөргән. Гаепләнүче Россия Федерациясе гражданы буларак, хәрби бурыч һәм хәрби хезмәт турында федераль закон нигезендә 2017 елның 3 февраленнән Татарстан Республикасы Азнакай районы хәрби хезмәткә чакыру комиссиясе карары белән хәрби исәпкә куелган. Аңа хәрби хезмәткә яраклылык категориясе билгеләнгән. Хәрби хезмәткә чакыруны кичектерергә яки азат итәргә хокукы булмаганлыктан, егет Россия Федерациясе кораллы көчләренә чакырылырга тиеш була. Ләкин билгеләнгән даталарда һәм вакытта, шулай ук 2024 елның апрель-июль айларында хәрби комиссариатка медицина тикшерүе узу һәм хәрби хезмәткә чакыру белән бәйле чараларга җитди сәбәпләрсез килми кала. Хәрби хезмәттән качкан өчен җаваплылыкка тартылачагы турында хәбәр ителгәч, җитди сәбәпләрсез шәһәр хәрби комиссариатына килми. Суд карары нигезендә закон бузучыга 80 мең күләмендә штраф түләү билгеләнде. Призывная кампания. Чакырылыш кампаниясе әлегә бара. Форсаттан файдаланып, чакырылыш комиссиясенә медицина тикшерүенә килмәгән барлык хәрби хезмәткә чакырылучыларга мөрәҗәгать итәсем килә. Әле вакытыгыз бар. Язмыш белән бәхәсләшергә кирәкми. Килсәгез яхшырак булыр. Һәм сезнең һәрберегезгә карата законлы карар кабул ителәчәк. Лучше прийти, и в отношении каждого из вас будет принято законное решение. Шуны истә тотарга кирәк. Хәрби хезмәткә чакырудан тайпылу Россия Федерациясе законнары нигезендә җитди нәтиҗәләргә китерә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Колабызда гармония, иҗат, үсеш исеме астында шәхес үсеше мәсьәләләренә багышланган фестиваль үтте. Мондай форматтагы очрашулар соңгы вакытта шактый еш уза. Бу юлы үсешкә омтылучы әлмәтләр Нур психологик ярдәм үзәгендә җыелды. Йога, медитация һәм көнчыгыш практикалары кешеләргә тирән эчке тынычлыкка ирешергә ярдәм итә. Аларны белгечләр гармониягә ирешү өчен кулланырга киңәш итә. Баланс, координация һәм эчке көчне үстерү бәрабәренә бу физик сәламәтлеккә генә түгел, эмоциональ иминлеккә дә китерә ди алар. Мондый тылсымга иҗат төрләре дә ия. Рәсем сәнгате, музыка яки язу кешеләргә үз хисләрен белдерергә, эчке дөньяларын ачарга мөмкинлек бирә. Проблемаларны хәл итү, карарлар кабул итүдә дә мөһим компонент булган креативлык үсешкә ярдәм итә. Иҗат шулай кешеләргә илһам һәм мотивация чыганагы да. Моны исәптә тотып эшләгән гармония, иҗат, үсеш исеме астында уздырылган фестиваль кешенең физик, эмоциональ сәламәтлеге һәм иминлек мәсьәләләренә багышланды. Әлмәтлеләр өчен бу белгечләрдән кыйммәтле белем алу, тәҗрибә уртаклашу, үзеңне һәм сәламәтлегеңне кайгырту өлкәсендә офыкларны киңәйтү өчен менә дигән мөмкинлек. Более 25 спикеров. Бүген биредә 25-тән артык спикер, бер юлы 7 зал эшләр, биредә психологик юнәлештә дә иҗади остаханәләр, төрле практикалар, йога, цигун буенча күнекмәләр була. Практики по йоге, по цигун. Фестивальне оештыручы Айрат Корбанов сүзләренчә, физик һәм эмоциональ сәламәтлек гармонияле тормышның нигезе. Безнең максат кешеләр бер-беренә өйрәнә, үз тәҗрибәләре белән уртаклаша һәм үзләре турында кайгыртудың яңа ысулларын таба ала торган җирлек булдыру, ди ул. Под Новый год хочется... Яңа ел алдыннан күңел мөгъҗиза көтә. Барысында яхшы кәефтә күрәсе килә. Әлбәттә, ел азагында барыбызның да эшләре дә кинә тарта. Ә безнең бу чорны җиңеләйтәсебез килде. С напряжением, с каким-то, с подведением итогов. И нам хотелось бы, чтобы все это проходило гораздо легче. Фестиваль тәҗрибә һәм идеяләр алмашу мәйданчыгыда. Биредә катнашучы спикерларның күпчелеге төрле физик һәм үсеш практикалары осталары. Араларында берсе Регина Нуриева. Хәзерге кеше белән аралашмый дип әйтсәк тә була бит инде. Кунакка да без йөрмибез дисәк була, туганнар белән дә еш аралашмыйбыз. Шуңа күрә мондый чаралар инде ул беренче чиратта берләштерү дип уйлыйм инде мен кеше өчен бик кирәкле чара дип шуклыйм. Физик һәм рухи сәламәтлеккә багышланган лекцияләр, тренинглар, иҗади остаханәләр, Нур психология ярдәм үзәгендә килгән һәркем биредә үзе өчен кызыклы тема таба алды. Теләгәннәр өчен иҗади кул хезмәте җимешләрен сатып алу мөмкинлеге дә булдырылган иде. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәт музыка күлиятында ел студентын ашықладылар. Мәдәниет үсеше өлкәсендә кирәкле белгечләрне әзерлей торган уку йорты үзенең 60 еллык юбилей кысаларында әнә шундый күркәм чара оештырды. Барысы да бәйрәм рухында. Кызыл килем, бәйрәм чыршысы әлбәттә инде күңелле рухландыргыч музыка. Бүген Әлмәт музыка күлияте үзенең 60 елы кысаларында уздырган бәйрәмнәр чарасына нокта куя. Һәм әлбәттә инде бүген чараның төп геройлары ул да булса уңышлы студентлар. День особенный, на сердце радостно. Нам 60, все согреченные. Төбәгебезнең мәдәни мирасы сагында торучы бу уку йорты үзе тәрбияләп үстергән студентлары белән көчле. Шуңа күрә 60 еллык юбилей чараларында бу тантананы иң тәмлесе итеп чыгару юкка түгел. Бәйгеләрдә актив катнашып җиңгән, иҗтимагый тормышны юлдашы иткән, музыкада көчле, түгел, тәвәккәл студентлар, күллият горурлыгы гына түгел, әлмәтле данлаучылар да. Өлге булдыңмы, сәхнә түрендә лаеклы урыныңны ал дип, уку йорты коллективы бу кичтә иң-иңнәргә бәя бирде. Самый дисциплинированный студент Альметьевского музыкального колледжа является Иванова Полина Александровна. Номинациялар төрле булган кебек, аларны тапшыручылар да калабызның төрле өлкәләрендә билгеле булган шәхесләр. Һәрберсе сәхнә түреннән студентларны һәм әлбәттә инде укытучылар коллективын юбилейлары белән котлый. Шуннан соң җиңүчеләрнең исемнәрен игълан итә. Араларында кызлар күбрәк булса да, егетләр дә шактый. Мисал өчен Булат Гәрәев һәм Ранис Хафизов. Берсе конкурста иң актив катнашучы номинациясендә җиңде, икенчесе спортта иң көчлесе дип танылу алды. Ваши аплодисменты, дорогие друзья, нашему спортсмену, красавчику. Шатлык, горурлык, тагы бер шатлык бу колледжда укыган өчен бу клиентте. Әлбәттә, рәхмәт укытучыларыбызга, өйрәткәнебез өчен, өйрәткәннәре өчен. Шундый опыт булган өчен Мин хәзер үзем сизәм, бик нык сөенечләр, шатлыклар. Мин гел уйламаган идем дә. Шулай беренче турдан узармын дип. Ну, рәхмәт әйтәсем килә укытучыларыма, бик зә студентларга тоже бергә йөрдек, спортта ярышып йөрдек. Барсына рәхмәт бик зур. Бәйрәм чарасы музыкаль котлаулар белән үрелеп барды һәм студентлар дискотекасы белән тәмамланды. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Табигать байлыклары мәңгелек түгел. Шуңа күрә аңа сакчыл карашны кичкенәдән тәрбияләү мөһим. Шуны исәптә тотып, Татнефть биотех коллективы хезмәткәрләре нәниләр өчен гадәти булмаган Яңа ел бәйрәме оештырды. Бергәләп карның ниләрдән торганын өйрәнде, эреми торган кар бөртекләре ясады һәм Яңа ел табынына чыгачак тәм-томның кайсы файдалы, кайсы зыянлы икәнен ачыклады. Ни өчен кар ашарга ярамый, эреми торган кар бөртеген ничек ясарга, организм өчен артык углеводлар ни өчен зыянлы, бу һәм башка сорауларга җавапны бәйрәм оештыручылар балалар белән бергә эзләде. Шулай итеп, барысы бергәләп мавыктыргыч фән дөньясына чума алды. Сегодня мы приготовили 3 разных мастер-класса на разные. Без 3 яшь категориясенә төрле 3 мастер-класс әзерләдек. Нәниләр карны микроскоп аша өйрәнделәр һәм ни өчен аны ашарга ярамаганын күрделәр. Урта төркем 7-11 яшьлек балалар эреми торган кар бөртеге ясады. Почему не стоит есть снег? Почему его нельзя есть? Средняя группа, это уже получается от 7 до 11 лет. Они делали нетающую снежинку. И всегда у микроскопа будет либо лампочка, либо зеркало. Татнефть биотех тышкы коммуникациялар бүлеге белгече Елена Васильченко әкияттәге эльф образында. Микроскоп ярдәмендә ул лабораториядә катнашучыларга кар бөртегенең формасы буенча нинди матур булуын һәм аларның барысы да уникаль булуын күрсәтте. Бу балалар табигать мөгъҗизаларын танып, үз куллары белән эреми торган кар бөртеге ясасын өчен эшләнә. Я понял, что это не снежинка, а проволока, которая обмотана ниткой и соляной раствор, которые вместе творят какую-то магию. Бу очрашу ел дәвамында гамәлгә ашырыла торган Татнефть биотех волонтерлык программасының бер өлеше. Программа җаваплы куллану культурасын тәрбияләүгә, экологик фикерләү сәләтен формалаштыруга һәм биотехнолог һөнәрен популярлаштыруга юнәлдерелгән.
Сама программа «Биотех для всех» реализуется не так давно. Татнефть биотех программасы күптән түгел тормышка ашырыла башлады. Аның кысаларында без Әлмәттә, Азнакай районында берничә мәктәптә булырга өлгердек. Яшь урманчылар мәктәбе, яшь эколог һәм яшь геологлар олимпиадалар кебек чараларда катнаштык. Безнең проект тиздән үз җимешләрен бирер һәм без бу балаларны үзебезнең хезмәткәрләр сафында күрербез дип өметләнәбез. Олимпиада юных экологов. Поэтому мы развиваемся, работаем и надеемся скоро увидим наше подрастающее поколение в наших рядах сотрудников. Бәйрәмдә катнашучылар шулай ук яңа ел өстәлендәге ризыкларның составын тикшереп карады. Әлеге тәҗрибәнең максаты төрле продуктларда углеводларның ни дәрәҗәдә икәнлеген ачыклау һәм аларның кайсылары сәламәтлегебез өчен файдалы, кайсы зыянлы булуын аңлату. Бу тәҗрибә һәркем өчен мавыктырыч һәм кызыклы булды ди балалар һәм әти-әниләр. Мне понравилось, что очень эксперименты, там много нового, много интересного, много приятного. Мне понравилась Снегурочка, Дед Мороз и как мы делали снежинки. Очень хорошо было, очень весело. Мы занимались, игрались там, все делали. Лаборатор тикшерүләр тәмамлангач, балаларга яңа ел күчтәнәчләре белән Кыш бабай белән Кар кызы да кушылды. Бәйрәмгә килгән һәркем шулай ук Альметрика фән музее белән дә таныша алды. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.